курсташым, дустым, аннары соң киңәшчем. Менә кешеләр әгәр дә кешеләрнең әгәр дә булса ышанычлы кешесе, менә мәсәлән күп кешенең ышанычлы кешесе юктыр. Кемгә бөтен сереңне дә киңәшләшеп тә була. Илтизәр бик ышанычлы кеше. Аның белән хәтта бәхәскә кергән вакытта да мин белән ул чын күңелдән бәхәсләшә һәм мин аңа бик ышанам. Бар сораулар буенча да. Аның теле әдәби телле кеше ул. Аның юморга көчле бай кеше. Ул талантлы артист, талантлы тәрҗемәче дә, гаилә алып баручы да. Шулай ук якын дус да. Менә без бүген Җон Кисәкәем спектаклен бүген уйнаячакбыз. Әлеге спектакль белән без 95 елда бер курс әлегенә яңа гына институт тәмамлаган яшь артистлар менә әлеге спектакль белән Академия театры сәхнәсендә беренче адымнарыбызны ясадык. Ул миңа сәхнә серләренә төшүдә беренче адымнар ясарга кушкан кеше. Минем анага карата булган хөрмәтем шиксез, чөнки ул искиткеч сәләтле кеше. Ул музыкага дисеңме, ул язу сәнгатенә дисеңме, ул артист буларак дисеңме, ул бөтен яктан да килгән. Мин аны бик яратам һәм бик хөрмәт итәм. Илтизәр турында бик күп сөйләргә була. Беренчедән ул безнең Фәрис белән безнең курсташыбыз. Без Илтизәр белән бергә институт культурада мәдәният һәм сәнгать институтында укыдык. Ул инде безгә кадәр бер институт бетергән иде. Кызыл диплом белән. Аннан безнең белән бер институт бетерде. Кызыл диплом белән. Бездән тагы бетерде. Аның 3 высший образованиесе бар инде. Без гастрольләргә чыкканда Илтизәр белән гел бергә керәбез. Яшәргә. Гостиницаларда, кунакханәләрдә һәм хикмәт мин аннан кыйбланың кайсы гына шәһәргә барып сорасам да, ул ялгышмыйча төнлә керәсең бит инде урнашасың күрсәтә менә бу якта. Мин әлбәттә ышанмыйм мин алай бер уйламыйча ничек инде шулай күрсәтә ала икән кеше. Икенче көнне чыгып, кояшның каян чыкканын, кая батканын карап, кыйбланы ләк ул күрсәткән якта икәнлеген чамалый башлады. Хәзер инде менә ничә 20-гә якын ел үтте, мин телефоннан гына бергә кермибез инде. Илтизәрнең хәзер үз гаиләсе белән керә. Мин сорыйм, Илтизәр кыйблан кая дип, шунда әйтә ишек белән тәрәзә арасына яки шифонер белән ишек ягына карады. Аннан ул гаҗәеп жыр телле, аны аңламыйсың ул. Шаяртам ул, дөресен әйтәм ул. Менә бу юбилейга әнисте синең Инстаграмда подписчиклар күп инде ди. Әгәр дә миңа билет алмасалар, мин дә булам Илтизәр вечерында дип урнаштырырсың әле.